Ауропа илләрендә яшәүче милләттәшләребез белән бергәләшеп, Габдулла Тукайның Су анасы дигән әкиятен укыйбыз. Җәй көне. Эссе һавада суда коенам. Йөзәм, чәчрәтәм, уйныйм, чумам, башым белән суны сөзәм. Шул рәвештә бер сәгать ярым кадәрле уйнагач, инде шаять бер сәгатьсез тирләмәм дип уйлагач, егырып чыктым судан. Тиз-тиз киендем, өс-башым. Үзем куркам әллә нидән. Юк, янымда юлдашым. Бервакыт китәм дигәндә, төште күзем басмага. Карасам, бер куркыныч хатын утырган басмада. Көнгә каршы ялтырый кулындагы алтын тарак. Әйе. Шул тарак белән утыра тузгыган сачын тарап. Тын да алмыйча торам, куркып кына тешне кысып. Шунда яр буенда куе агачларга посып. Чәчләрен үргәч тарап, сикерде төште суга. Чумды да китте. Тәмам юк булды күздән. Инде мин әкрен генә килдем дә күрдем. Җен оныткан ахры калган тарагын. Як-ягымда һич кеше дә юклыгын белдем. Чаптым авылга, таракны тиз генә элдердем. Күрмимен мин алны-артны. И чабам мин, и чабам, ашыгам, тирлим, пешәм. Кып-кызыл уттай янам. Бер заманны әйләнеп баккан идем артка таба. Аһ, харап эш, су анасы да минем арттан чаба. Кычкырадыр, Качма, качма, тукта, тукта! И, карак, ник аласың син аны, ул бит минем алтын тарак! Мин качамын, ул куадыр, ул куадыр, мин качам. Шулкадәрле куркыныч һичбер кеше юк ичмасам. Шул рәвешчә чабышып җиттек авылга бервакыт. Су анасыны куарга күтәрелде барча эт. Бау да бау да, һау да һау, бертуктамый этләр өрә. Су анасы куркып этләрдән, кирәгә йөгерә. Инде җайланды, куркудан тынычландым, дидем. И явыз карчык, тарагыннан коры калдың, дидем. Өйгә кайттым да, әни, алтын тарак таптым, дидем. Сусадым, артым, әни, мин бик озак чаптым, дидем. Сөйләгәчтен кыйсаны алды тарагымны әни. Курка үзе алса да, уйлый эченнән әллә ни. Яхшы, Хуш, батты кояш, йокларга яттым кич белән. Өй эче тулган иде кичке һава, хуш ис белән. Юрган астында йокыга китми ятам мин һаман. Шык та шык, кемдер тәрәзә чиртә бер заман. Мин ятам рәхәт кенә, тормыйм да кузгалмыйм әле. Бу тавышка сискәнеп, торган йокысыннан әни. Ни кирәк? Кем бу? Кара төндә вакытсыз кем йөри? Нәрсә бар соң төнле берлән? И пычагың кергери. Су анасы мин, китер, кайда минем алтын тарак? Бир, кая көндез алып качты синең углың карак? Төшкән айның шәүләсе, мин юрган астыннан карыйм, калтырыйм, куркам, Ходай дим, инде мин кайда барыйм? Һич эшсез, шык та шык, Шык та шык, безнең тәрәзәне кага. Ул коточкыч чәчләреннән чишмә төсле су ага. Әнием алтын таракны тиз генә эзләп табып, атты да тышка, тизрәк куйды тәрәзәне ябып. Су анасыннан котылгачтын тынычлагыч, әни и орышты, и орышты, и орышты сон мине. Мин дә шуннан бирле андый эшкә кыймый башландым. Әйе, иясе юк дип әйберләргә тими башладым. Тукай җыры, шигырьләре сеңгән канга, йөрәккә. Кечкенәдән әти, әни, әби, бабай өйрәткән. Эй, туган тел, эй, матур тел, әткәм, әнкәмнең теле. Татарлыгымны хаклаган, Тукайлы халкым теле. Мин дә татар, син дә татар, телебездән тартынмыйк. Кайсы илдә яшәсәк тә, милләткә тугры булыйк.